Әлбәттә, хатын-кызның бәхете иреннән ул бит теге тапталган бик баналь сүз булса да, ләкин ул чыннан да шулай. Чыннан да шулай. Ләкин шул вакытта ирне иреткәндә хатын, юк иткәндә хатын. Анысы да шулай. Анысы да бик дөрес сүзләр шулай. Иреткәндә, юк иткәндә хатын, анысы да шулай. Менә бер көнне шундый кызыклы статистикага тап булдым. Бу дөньяда яратып һәм яратылып яшәүче хатын-кызлар дөньяда 30% кына тәшкил итә икән. Яратып кияүгә чыккан һәм ире тарафыннан да яратылып яшәүче хатын-кызлар бар тик 30% тәшкил итә икән. Минем өчен бик тә кызыклы мәгълүмат булды бу. Димәк, калган 70% ничек бу яшим икән дигән уй килә. Яратмыйча кияүгә чыгучылар да бардыр инде, димәк. Бәлкем кагылып-сыгылып яшәүчеләр дә бар. Аерым яшәүчеләр дә бардыр инде. Кияү чыкмаганнар да бардыр. Менә шушы процентка керәдер, дим, 70-кә керәдер. Ләкин бу бик аз процент бит ул менә шушы. Ләкин һәрбер кеше парлы булсын иде дигән теләк кенә теләсә килә. Һәм парлы булган очракта да алар формаль гына парлы түгел, чын мәгънәсендә үз парларын тапкан кешеләр белән парлы. Җаннары белән пар булсыннар иде. Бу дөньяда һәрбер кешегә үз парын табып, шуны бәхетле тормышта яшәргә насыйп итсен дигән теләк кенә теләсә килә инде. Шуннан да ул статистика бик куркыныч. Ләкин Аллага шөкер, андай якыннарым арасында андыйлар юк дип әйтәсем килә. Һәрбер кешегә менә шулай парлы тормыш насыйп булсын. Балаларыгызга ничә яшьсез? Балаларның зурсына 17 яшь тула, Алла бирсә, кечкенәсенә инде 13 яшь.